15 апрель 1993 ел. Шундый матур язлы кояшлы көне. Шул көнне туды безнең кызыбыз Кадрия. Менә гомерләр үтте, 20 ел үтеп китте. Бүген кызыбызга 20 яшь тулды. Беренче кичкенә юбилей. Боня, матурым, киләле монда. Син каймын, әйдә Кадрия апаңны котлыйбызмы? Ул табигатны бик ярата инде. Мин гөмбәгә барсам әйтә, минем арттан китә, бергә чыгабыз. Бүген тояклар тотып, теге улар шикелле хисләнеп, шундый гөмбәләр җыеп йөри. Ночарларын җыймый тотты бирде. Болташта безнең беренче бәйрәмгә чыгу 9 майда 2000 елда Кара Лилиядән дә чыкканы. Шамилне Кадрияның дусты Шамил ничә еллар буе бергәләп күрсәтеләдә бер кыз бала да юк. Агач башларында бергә йөриләр юллар. Шамилдә фотографиялар да бар. Шамилдә Индира да бар. Индира. Кызым, синең бүген туган көнең. Сиңа 20 яшь. Сиңа чын күңелдән сине котлыйбыз туган көнең белән. Исән сау бул. Сиңа тәүфиклар, бәхетләр. Матур гына шулай гомерләрендә укуларның куанычлыгын күреп. Уңышлар сиңа бир, җиңелекләр бир. Киләчәктә дә шулай безне шатландырып, матур гына дусларың әйбәт булсын. Бергәләп картайган көннәребездә безгә терәк булып яшәргә насыйп булсын. Гомерләрең бәхетле булсын. О, бәхетләр сиңа. Укуларның куанычлыгын күреп, исән саuna сиңа тәүфиклы, бәхетле бәндәләр насыйп ит. Тормыш ул уку белән генә бармый, киләчәктә дә менә шулай бергәләп матур гына, матур кияүләр насыйп ит безгә, матур оныклар насыйп ит безгә. Бергәләп матур гына яшәргә насыйп булсын. Кадрия, син өчен күңелдән туган көнең белән тәбрик итәм. Инде шөгыльләрендә үтә торган юбилейларның берсе, 20 яшьлек юбилеем белән сиңа тазалык телим. Бәхет, шатланып укуны озын гомерле бул. Сиңа һәр вакыт бәхетләр юлдаш булсын. Кайгы хәсрәт күрмә. Матур итеп укып бетереп, әйбәт кенә эшкә урнашып, әйбәт кенә менә инде әйттеңдә. Кияү дә булса, син Ходай синнән бер нәрсәдә кызганмасын, нәрсә телисең, барысы да тормышка ашсын. Рәхмәт сиңа, кызым. Син шулай матур итеп үстең, укыганда да, мәктәпкә дә безгә кызыллыклар китермәдең. Киләчәктә дә шулай гомерендә безгә кызыллыклар китермичә, матур гына бергәләп туганнар белән, дусларым ди әйбәт, субханалла, шулай яшәргә насыйп булсын. These things I'll never say.